Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xayrli сәгатьләр, мусульман кардәшләр. Бүген мин сезгә матур насихат укып ишеттерәм. Игътибар белән тыңлагыз. Әгәр дә охшаса, дусларыгызга, туганнарыгызга, балаларыгызга җибәрегез. Савап булыр. Бер күпне күргән укымышлы кешедән: "Син ничек шул кадәр тыныч, сабыр була аласың?" дип сораганнар. Ул җавабында: "Бик күп укып, тәҗрибәм белән сынаганнан соң, тормышымны шул 5 нигез багана өстенә утырттым" дигән. Беренчедән, миңа язган ризык миңа булачак. Шуны аңладым һәм тынычландым. Икенчедән, Аллаһның мине һәрвакыт күреп күзәтеп торуын аңладым һәм тыйнакландым. Өченчедән, мин эшли белгән һәм эшләргә тиеш булган эшне башка беркемнең дә эшләмәячәген аңладым һәм җиң сызганып эшкә тотындым. Дүртенчедән, яшәүнең ахыры үлем икәнен аңладым һәм шуңа әзерләнә башладым. Бишенчедән, яхшылык та, яманлык та озак яшый икәнен аңладым. Шуңа күрә яхшылыгымны арттырырга, яманлыкларымнан котылырга тырыштым дигән. Хөрмәтле мөселман кардәшләр, нинди матур насихат. Минемчә, моны үзен мөселман дип белүче һәр кеше белергә тиеш. Тормыш 5 нигез баганадан тора. Шуны онытмыйк, дусларым. Иманлы булыйк, дугада булыйк. Иң изге теләкләр белән Гүзәл Яппарова.